Hürmetli milleteşler, Мәскәү татарлары исеменнән сезне Татарстан Республикасы көне белән тәбрик итәм. Республика көне ул зур бәйрәм. Без Татарстанда яшәмәсәк тә, Казанны, республикабызны рухи һәм ватан итеп таныйбыз. Без кайда гына яшәсәк тә, безне бер үк максат берләштерә. Яшьләрнең якты киләчәге, Татарстаныбыз чәчәк атуы өчен тырышабыз. Кадерле дуслар, бәйрәм уңайыннан барыгызга да сәламәтлек, иминлек һәм эшләрегездә уңышлар телим. Барыгызны да Татарстан көне белән. 30 августа в Казани, а это значит, что сегодня свой день рождения отмечает наша любимая республика Татарстан.